Аны сүгәләр, аны мактыйлар, аңа сокланалар. Мөһиме шул, аңа битарафлар юк. Татар эстрадасын һәм татар тамашачысын шаккаттырган Мәликә Казанның музыкаль тәхетенә утырганнан соң көтмәгәндә генә шактый кыю адым ясый. Уңайлы Казанын билгесезлек тулы Мәскәүгә алмаштырып куя. Ул инде ике шәһәрдә яшәми, ләкин татар башкаласына еш кайтып йөри. Раил Өмитбаев туган телен Казанга кайткач кына өйрәнгән җырчы Мәликә белән Казанда да, Мәскәүдә дә күрешеп, аралашып кайтты. Deva birsin canımla ümitim sinde. Senin nazlı karışların unuttura barısında. Min de seni bir kör atam, sen benim yürek devam. Min yaratam, şaşıp, min yaratam sana aşık. Seni canım. 2000 еллар башында татар эстрадасына давыл сыман килеп кергән Мәликә көндәшләр сүзен бер кайчан тыңламаган. Татар башкаласында иң югары музыкаль үрләрне яулаганнан соң кинәт кенә ул тормышын үзгәртергә карар кыла. Сәхнә тәхетенә утырып менә алган хан кызы Мәликә исеменә генә шуны аңлата, тота да билгесезлеккә, зур Мәскәүгә китеп бара. Бер заман тормышымда үзгәрешләр кирәк булганын сизә башладым. Күңелем һәм рухым үсеш таләп итә башлады. Һәм мин узак уйлап тормыйча Мәскәүгә китәргә булдым. Мәскәүдә, Казанда инде югары белем алган Мәликә яңадан укырга керә. Бу юлы ГИТИСка, җырчы кыз, актриса булу хыялын тормышка ашырга тели. Ты меня убила. Нет. Нет. Ты убила мою жизнь. Туан. Да. Я люблю тебя. Убила жизнь Андрея. Туан, все должно было быть хорошо. Я люблю тебя больше жизни. Туан. Мәскәү бит ул бер кемне дә көтеп тормый. Ләкин мине начар каршы алды дип зарлана алмыйм, чөнки беренче турдан соң ук мине ГИТИСта күреп алдылар һәм булачак актриса була алачагыма ышандылар. Шул чакны мине бик зур бәхет хисе урап алды. Я не знаю, будет ли она актрисой, хотя она может быть очень хорошей актрисой. Тонкой, умной, нервной, как бы сиюминутной, без заготовок вчерашних. Она реагирует вот как сейчас, как будто это происходит не в чеховском отрывке, как будто это не Достоевский, как будто это не Горький, а вот как будто это с ней сейчас происходит. И тогда звучит правда. Она не любит врать. Мне, по-моему, кажется, что она и в жизни-то не врет. Русиянең халык артисты Алексей Шенин сыйныфына Мәликә соңыннан гына килеп эләгә. Башта театр әһеле аны төркеменә кабул итәргә теләми, ләкин беренче спектакльдә үк Мәликә нинди икәнен күрсәтә. Ул татарча, итальянча, хәтта шигәнчә җырлый. Она очень быстро влилась в коллектив, ее полюбили. Она абсолютно не строила из себя звезду, да, она себя такой не считает, хотя мне кажется, что она уже на уровне тех, кого мы видим на телевидении. Но если бы хотя бы одна из них могла петь так Уитни Хьюстон или Малика, то я бы тогда смотрел нашу эстраду. Сейчас на нее просто смотреть не могу. Хәзер Мәликә тавышын Русиянең әйдә баручы радиостанцияләреннән дә ишетергә мөмкин. Аның «Тек йөрү» җыры 2012 елның хитына әйләнде. Шулай да Мәликә тарихи ватанында онытмый. Казанга еш кайтып йөри. Хәзер мин Мәскәүдә үземне җиңел хис итәм һәм Аллага шөкер, күп кенә эшләрем килеп чыга, хыялларым һәм максатларым тормышка аша башлады. Казан минем өчен бик
якын шәһәр, чөнки мин монда җырчы буларак үстем, монда иҗат иттем. Мин монда һәр вакытта да җылы хисләр белән кайтам. Үземнең өемә кайткан кебек кайтам. Яш нурлары башкача, яктырак ялна кебек. Сәхнәгә блондинка булып менгән кызның чәчен карага буявы заманында күпләрне шаккатырган иде. Вактың исә бу пиар адым гына булмаган икән. Сандына калсам, Бу минем Аллаһтан бирелгән төсем, табигый төсем. Һәм мин хәзерге вакытта үземне бу төстә бик әйбәт хис итәм. Иҗатта да, Мәскәүдә дә, Казанда да Мәликә үзен әйбәт һәм иркен хис итә. Күптән түгел Айдар Гайнуллин белән яңа программа эшләгәннәр. Казанда татарча альбом өстендә эш бара, әмма төп өметләр Мәскәү белән бәйле. Алла бирсә, бу зур юлның, иҗат юлымның әле башы гына дип уйлыйм. Мәликә, син Мәскәүдә бәхетлеме? Әйе, мин Мәскәүдә бәхетле. Раил Өметбаев, Татарлар, Казан, Мәскәү.